Үзең өйрәт мине шын күңелдән дұға қылырға Буйсындырып ғарур йөрәгемне Синең алда ихлас булырга Буйсындырып ғарур йөрәгемне Синең алда ихлас булырга Өйрәт мине синең белән генә бәхетле һәм көчле булырга Шатлык һәм кайгылар килгәндә дә тик синең артыңнан барырга Шатлык һәм кайгылар килгәндә дә тик синең артыңнан барырга Если у вас сегодня есть какая-то проблема, тот, который родился сегодня, он способен решить ее, какая бы она страшная ни была. И это правда. Поверь всем твоим сердцем в том, что он есть, в том, что он сегодня родился. И он исполнит самые твои заветные мечты, о которых ты всегда мечтал. Өйрәт мине синең белән генә яратырга якыннарымны чистартырга мине гөнаһлардан кызганмадың изге куаныңны Чистартырга мине гөнаһлардан кызганмадың изге куаныңны кызганмадың